Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр! Мин Екатеринбургта яшимен. Тумышым белән Башкортстаннан. Татар телем минем туган телем. Милләтем минем татар. Мин һәрвакытта да татарлыгым белән горурланып яшәдем. Балаларымда, оныкларымда татар каны. Екатеринбургта үткәрелгән бар милли чараларда да актив катнашырга тырышамын. Менә инде безнең өлкәдә 30 елдан артык төрле татар оешмалары бар. Мин ул оешмаларда да актив катнашамын. Социаль челтәрләрдә һәр чакта татарны яклап, гореф-гадәтләрне, телебезне, динебезне яклап төрле статьялар, мөрәҗәгатьләр белән чыгамын. Мин татармын. Мин шул татарлыгым белән горурмын. Хөрмәтле милләттәшләр, татар булыгыз. Менә жан исәп алган чакта да татар булып язылыгыз. Исән-сау булыгыз. Хушыгыз.